Беренче чиратта инде кечкенә генә доклад формасында, Илшат. Әйе. Хөрмәтле Геннадьевич, хөрмәтле катнашучылар, безнең ун ай буена барысы бергә 18 юл транспорт фаҗигасе теркәлгән иде. Узган ел бу сан 26. Шуларның 22-се тән җәрәхәте алу белән бәйле, узган ел 26 иде. Шунда безнең өч кеше үлде. Сигез, узган ел сигез кеше үлгән иде. Хәзер инде бу күрәбез, бөтен безнең бу комиссиянең эшенең дә нәтиҗәләре дип саныйм инде, бар безнең цифрлар да бар, әйберләр дә як, кимү ягына бара. Безнең прогнозируемый порог 5 иде, 5 иде, без аны үтәдек. Ун айныкын, ну, ләкин кичә безнең Күпе булды. Шулай безнең кыскача гына әйтеп китәм, безнең Мәскәү-Уфа федераль юлында гына ике юл транспорт һәлакәте теркәлде. Узган юлы сан дүрт иде. Һәм нәтиҗәдә дүрт кеше тән җәрәхәтләре алды. Региональ юлларда безнең 12 юл транспорт һәлакәте теркәлде. Узган ел 15 иде. Нәтиҗәдә 11, 14 кеше тән җәрәхәтләре алды. Өч кеше үлде. Торак пунктларда дүрт юл транспорт вакыйгасы теркәлде. Узган елы җиде иде. Күрәбез, Болар буенча да безнең барысы да кимү ягында бара. Юл-транспорт хәрәкәтләренең төс сәбәпләре безнең. Үлүчеләрне әйтеп китә, кайларда булды ул. Очракта тиешле тизлек режимы кагыйдәләрен бозып, юл читенә чыгып әйләнү нәтиҗәсендә, 12 кеше тән җәрәхәтләре алды. Биш очрак юл кисешендә бер-беренә юл бирмәү кагыйдәләрен бозу нәтиҗәсендә, алты кеше авыр тән җәрәхәтләре алды һәм бер кеше вафат булды. Ике очрак, юлның машина йөрү өлешендә велосипед белән идарә итүчеләр гаебе нәтиҗәсендә бер кеше тән җәрәхәтләре алды. Бер очрак, тиешле аралык кагыйдәләрен бозу нәтиҗәсендә бер кеше тән җәрәхәтләре алды. Һәм бер очрак безнең җәяүле гаебе белән, монда безнең шушы җәяүле вафат булды. Бер очрак, җәяүле кичүендә теркәлде, нәтиҗәдә бер кеше тән җәрәхәтләре алды. Бер очрак, тик торган транспорт чарасына килеп бәрелү аркасында бер кеше тән җәрәхәтләре алды. Бөтен ЮХИДИ хезмәткәрләре участок вәкилләре белән берлектә юл-транспорт травматизмын профилактикалау максатыннан көн саен диярлек төрле профилактик чаралар үткәрә, махсус рейдлар, атна саен авария еш була торган көннәрдә машина йөртүчеләрнең юл кагыйдәләрен кагыйдәләрен юл хәрәкәте кагыйдәләрен тупас бозучыларын Безнең шул ук вакыйга юл куймау максатыннан тикшерү эше үткәрелә. Әлеге чаралар барышында барлыгы 965 юл хәрәкәте кагыйдәләре бозу очраклары куелды. Шулардан спиртлы эчемлекләр эчеп, кулланып юл руль артына утыручы 11, юл йөрү таныклыгы булмау белән 8 граждан тоткарланды. Шуңа әйтәсе китәсе килә, Актаныш муниципаль районы территориясендә аварияләрне тотрыкландыру максатыннан Алдагы чорда түбәндәге юнәлешләр буенча үзара бәйләнешне көчәйтә кирәк дип саныйм. Ну, то есть безнең һәрбер структураларның инде, ну, татарча әйткәндә, бәйләнешебезне инде. Бер-беребезнең бу минеке, бу синеке, синең направление дип тормый, барыбыз да без шуның өчен җаваплыбыз. Кеше гомерләре өчен, кешенең сәламәтлеге өчен. Җирлек башлыкларына урам юлларының торышын тиешле закон таләпләренә туры китереп, үз вакытында карап торырга, аяныч хәлләрне булдырмаска, кисәтү максатыннан юл йөрү кагыйдәләрен бозу очракларын тиз арада эчке эшләр бүлегенә хәбәр итәргә һәм гражданнар җыеннарында аңлату эшләре алып барырга. Шулай ук миңа узган елгы шикелле инде без ел нәтиҗәләре буенча үзем үк чыгып, шулай итеп Без дәвам итербез инде, видеоматериаллар әзерләп, һәрбер авыл җирлекләрендә дә. Оешма җитәкчеләренә машина йөртүчеләрнең рейс алдыннан һәм аннан соң медицина тикшерүләрен, транспорт чараларының техник торышын тикшереп тору һәм транспорт чараларын контрольдә тоту, шулай ук эшчәнлекләрне күз астында тотарга. Иҗтимагый оешмалар, массакүләм мәгълүмат чаралары белән берлектә аварияне профилактикалау буенча пропаганда эшен тәэмин итәргә. Белем бирү учреждениеләрендә балаларның юл-транспорт имгәнүләрен профилактикалау буенча агитация-пропаганда чараларын, балаларны йөрткәндә куркынычсызлык таләпләрен үтәүне контрольләп тору тәэмин итәргә. Юл-транспорт фаҗигаләре еш була торган урыннарны исәпкә алып, Үз вакытында чаралар күреп, фаҗигаләрне булдырмаска максатыннан тукталырга кирәк. Тагын әйтәсе килә, бу безнең мәктәп балаларын йөртүче автобусларга бигрәк тә Артемович, сезгә дә кагыла, тикшерергә күбрәк, икеләтә, өчләтә арттырырга инде. Велосипедист каршыга килгән машинага юл бирмичә, борылып кереп китте. Нәтиҗәдә тән җәрәхәтләре алып, соңыннан соң БСМПда Чаллы шәһәрендә үлә. Өченче факт безнең 17 август көнне Актаныш Кучы Бүләк юлында җиңел машина водителе туктап, юл читенә туктап, багажниктагы әйберләрен перебирать итә, карый башлый инде. И шушы машинага, арттан килгән машина аның туктаганын күрмичә, килеп бәрелеп, нәтиҗәдә ул инде водитель соңыннан пешеход булып саналды инде, ике арада калып, тоже БСМПда 9 көннән соң үлә. И дүртенче факт инде безнең кичәге факт. Актаныш Күче Бүләк юлы тоже. Икенче километрда җиңел машина белән идарә иткән гражданин алда барган утсыз барган трактор прицебына килеп бәрелеп, пассажир, җиңел машинадагы пассажир үлә. Шушы дүрт очрак. Кем гаебе белән бу кичәгесен? Кичәгесен экспертизалар үткәреп, нитәсе була, видимость определять итәсе була, кире урынга чыгып, картинаны восстановить итеп, определять итәсе була, тикшерү барышын. Бу сәгать ничәдә булган? 16-да 45-тә. Караңгыда була бит инде. Караңгыда була. Ә тракторның бернинди сигналы да булмаган. Тракторның световой приборлары эшләми, фотоаппаратлар ниләр юк. Ә ул каян кайткан була трактор? Мерәс авылыннан Шәрип аша Уразайга. Мерәс авылыннан Шәрип аша Уразайга. Бу бит кирпеч заводы тирәләрендә. Әйе, шуңа барып җиткәнче бер километр. Анда безнең нигә постоянно ни була ул, авария ул? Нинди сәбәп бар анда? Безнең теге авыл башлыгы да шунда булды бит шул тирәдә. Соңгы ике елда башланды инде, аңынчы андый проблема юк, ул бит безнең Уразай тавы һәм место концентрации ДТП да булып санала по итогам. Ничек? Ул тау бит инде һәр место концентрации ДТП булып санала по итогам 19 года. Нигә? Анда бик күп булды. Ул поворотта опрокидываниеләр күп булды инде, турыга чыгып китүчеләр. Анда инде без Турыга төшеп китәләр, бу нигә мени? Уразайга кермәенчә. Аңа төшкәнче тау башында ук. Кирпеч заводын үтеп киткәч, карьерны үтеп киткәч, турыга китәләр. Поворотка керелми. Әйе. Поворот резкий мени? Крутой. Поворот хәзер теге ул хәтле крутой дип булмый инде аны, обойлап бетермиләр. Шумовой полосалар куйдык, знаклар куйдык, ограничение куйдык. Айга 25 көн теге приборны куябыз. Тулыландырмыйбыз знакны. Дополнительно шул ограничение скорости куеп була инде, башка күренгән. Әле неровностьлар куя рөхсәт бармы безгә? Перекрёстокларда гына инде була алар. Ал не населенный пункт, это прямой участокта куеп тормый. Аны без яктыртырга тиешме? Обязательно. Ну, хәзер болай бит китте. Кольцо яктырып та булачак бит инде. А? Кольцо яктыртылачак. Чишмәнеке Таужанда бергенче генә дә ТП авылында тоже часто була. Ну, цена, может быть, ограниченный куярга ярый. Чишмәнеке буенча 21 елга планга кереп китте, анда искусственный неровность куярга тиешләр ике яктан уступил. Киров ягыннан да инде. Киров ягыннан да, Чишмә ягыннан да. Световой приборлар буенча уже протокол төзелгән булган бу төптә. Сопутствующие причины булып шул ут булмау тора инде, ут булса бит инде хәтта күрәләтә килеп кермәс инде. Рейска чыкканчы, һәрбер водительне тиешенчә карап, документларын тиешенчә тутырып җибәрү. Механиклар да карыйлар. Водительләрнең медосмотр үтәләр. Иртән кич обязательно. Ну, школьный мотор бөтен водительләрдә. Безнең ничә школьный автобус бар хәзер? 16. Сразу нигә рейска чыгарга әзер булып торалар. Сразу сообщение килә чамаса, без безнең обслуживающая организация икәү, берсе артист, берсе автоэлектроника челны, аларга сразу сообщение биреп, и икенче көнне киләләр алар сразу. Да сопровождение барамы соң? Менә иң әйткән, мин үткән нидә дә әйттем мин бу вопросны. Безнең авыллар буенча проблема юк. Әйе. Сопровождающий бөтен авылларда да бар, но безнең Актаныш мәктәбендә сопровождающий юк. Мин инде моны хәзер беренче тапкыр әйтмим, потому что булды шундый случайлар, балалар күп. Артык балалар да утыралар хәзер автобусга. Шул ук сотрудниклар, полиция сотрудниклары туктатып, менә безнең водительләргә штраф суктылар беренче тапкыр. Хотя водитель аларны контролировать итә алмый, ул балаларны. Күпчелек мәктәпләргә йөримен. Садикларга инде безнең шушы пандемия аркасында кертелү бит инде ата-аналарга да рөхсәт булмагач, алай безгә дә рөхсәт юк. Без инде аларга төрле шул видеороликлар, төрлечә ярдәм итәбез текстлар белән, садиклар белән шул заочнорак эшлибез инде. Алар шөгыльләнәләр, ә мәктәпләр белән инде барабыз, беседалар үткәрәбез, профилактик чаралар, акцияләр үткәрелә. Аның өчен бөтен беренче классларга инде световозвращающий элементлар өләшәбез инде. Башкаларга җитеп бетми, ләкин беренче классларны калдырган юк, барысына да өләшеп бирелде световозвращающий элементлар. Ә ул тулысынча тәэмин ителә бит, ул кая? Юк, что ли? До конца нитеп бетерергә, өйрәтеп бетерергә, что нельзя так. Әгәр дә йөгереп килеп чыкмасыннар нигә? Яшел утта кайчан чыга, кызылга ничек, нәрсә ничек, менә шуны һәрбер нинең протоколын син миңа беренче мәктәптә һәрбер класс буенча протокол имзалап миңа эшләп бир. Безнең разметка мәсьәләсе до конца эшләнеп бетмәгән бит инде, безнең пешеходный переходлар сызылды. Почти вакытында дисәк тә була. Но менә бу горизонтальный разметка соңгарып калды, конечно. Сүз юк, но икенче елга Казахстан белән дә киңәшләшкәч, без аны шул кертеп җибәрәбез дигән шуннан сыздырып, тиешенчә иртә яздан эшләп куярга планлаштырабыз. Көн аралаш бер багананы бәрәләр яшел. Нәрсә соң бу? Гоночный полигон, что ли? Син юкта берне бәргәннәр генә, тагын бәрделәр, ике багананы бәрделәр, центральный урамда ул. Эшләйбез аны. Суммаларны, юлларны карап тотуга без декабрьдә үк аукцион үткәргән. В зависимости от того, муниципальный дорожный фондның остатогы калса эшләргә була. Бордюр, бордюр өстеннән җиңел машинадан сикереп багана хәтле нитәр өчен ой-ой күп кирәк бит әле. Бордюрлар белән начар түгел, биек, әйбәт ясалган бордюрлар юкса. Тракторлар белән тяжесть травма, особенно километр тизлек белән баралар, шуннан 100 километрлык. Не? Бик опасный инде алар. Инде менә бу Казахстан хуҗалыгының җавабына председатель белән сөйләштек, аларның ике единица техника тоже җыяшкә кормораздатчик, тем более илтә иң алып көнгә әллә ничә рейс, менә шул трассага чыгып. Трассага чыгып. Әйе. Алайса опасный инде. Менә аны чикләйсе бар бит. Тагын бер кат полностью хуҗалыкларны контрольгә алып торырга кирәк була инде. Юк, менә Менә югыйсә инде. Менә мисал нигезендә һәрбер хуҗалык итәчесенә һәрбер транспорт нигенә йолдызны җиткерә кирәк тоже. Менә комиссиянең решениесе җиткерә кирәк.